Адамдарны башлыйбыз, исәнмесез. Атнаның иң мөһим яңалыклары, хәл иткеч вакыйгалары аларга белгечләр карашы. Бүгенге программада. ЖЖТ сүт елғалары орта. Белгечләр сатып алу бәяләренең сайыға шағын фаразлый. Бәя шиләгенең төбе бармы? Аның файдасы юк, лучше мин сүтне бозауға сылтып. Татарстанға шын футбол килә. Чемпионат башланғанча чемпионат режимына нишек күшәсе? Стадионға килгәндә үзең белән бергә пияла, шишәләр һәм термос та алып килергә ярамый. Исемен алыштырып та, җисеменә тугры калган басма. Дәүләтнеке саналып та, халык шанлыкны саклап буламы? 52 кеше эшләгән белән 2 кеше эш кеше шәһәрен гайзды бер түгел җәмәгать. Бүрекле Батуллага 80. Театр сәхнәсендә уйнамыйча, тормыш сәхнәсендә ничек каласы? Халык җырмый торган театрда минем артист булып эшләсем килмәде. Ләкин менә мин киткәннән соң, күтәрелде. Бүген авыл хуҗалыгы икътисадыннан башлыйк. Сөтне сатып алу бәяләре нишләр? Бухар 3-нче җитештерүчегә һәм аларны ким дигәндә 3 кешелек гаиләсенә калган мөһим мәсьәлә. Бу атнада моның белән бәйле 2 вакыйга булды. Монополиягә каршы көрәш хезмәте кышын бәя төшүешен карый башлады. Сөт җыючы 10 компания бәяне алдан килешеп төшергән дип шикләнелә. Кичә авыл районнарына кырышлары белән танышырга чыккан президент сөткә карата үз фикерен җиткерде. Әлбәттә, бүген бәяләр төште, әмма бу закка түгел. Шын натураль сөткә ихтыяҗ бар булачак, диде Рөстәм Миңнеханов. Тик кайбер белгечләр быел җәй сөт бәяләре узган җәй белән чагыштырганда 5-6 сумга түбәнрәк булачак, ди. Ни көтәсез соң, Гөлнар Сәйфетдинова. Бу сабаның сөт эшкәртү мини-заводы һәр көнне тонна ярым сөт килә. Аны эшкәртеп сатуга чыгаралар. Эремчек, каймак, кефир, корт, 10 төрле продукция ясыйлар. 4 районга һәм Казанга җибәрәләр. Бөтен майларны, эремчекләрне кошымтасыз ясыйбыз. Безнең шын мәгънәсендә натуральный продукт. Шуның белән алдырырга. Монда шын сөт белән генә эш итәләр, гәрчә куры сөткә өстенлек бирүчеләр дә күп. Ул тармакка үз тискәре йогынтысын ясады инде. Кышын сөт сатып алу бәяләренең кисәк түбәнәюен шуның белән аңлаттылар. Быелның беренче кварталында гына да авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре 1 миллиард 300 миллион сум акча югалткан. Бу язгы чәчүне башкарып чыгу өчен кирәкле сумманың 10% дигән сүз. Сөтнең хакы 18-20 сум. Ул хак та бар. Но шахся ул хужалыкларда да и эти төрле муниципаль районнарда да 11 сум, 12 сумга бүгенге көнгә сөттеште. Шахся ул хужалыкларны кыда и фермерский хужалыкларның да сөтте 3-4 посредник аша уза. Каждый шәр сумнан 1 сум 50 тиен, 3 сумга кадәр җитә ние хакы. Сразу әйтик уже 9 сумга Сөт җыючыларның бәяләренә сүз куешып киметүенә шикләнеп, монополиягә каршы хезмәт эш ачкан иде. Ул әле дә карала. 10 арадашчының эшен тикшерәләр. Алар үз чиратында бу эшкә бөтен сөт җыючыларны да, заводларны һәм сәүдә челтәрләрен дә җәлеп итүне сорый. Нам меняют в нарушение то, что у нас не обоснован низкая цена. Но как мы можем сделать высокую цену, если заводы снизили цену? Сөт заводларының да монополиягә каршы законны бозуына шик бар. Хәзер шундый 5 эш аерым карала. Торговые сети также. Сәүдә челтәрләренең эше шулай ук аерым карала, ә башка сөт җыючыларын да бу эшкә җәлеп итүгә килгәндә, аларның сөт эшкәртүчеләр белән килешүләре юк. Алар базарга бәяләргә йогынты ясамый. Шулай итеп, республикада эшләүче 100гә якын сөт җыючының иң зур унысы бәяләренә килешенеп кимитүдә шикләнә. Заводлар кыш көне алардан сөтне 21-26 сумга алса, трейдерлар җитештерүчедән 18-23 сумнан ала. Коры сөт безне кысрыклый дип акланалар. Ул арада инде җәйге кимүгә килеп җиттек. Муниципальный районнардан хәбәр килә, убойный цехлардан хәбәр килә. Не халык үзенең таналарын бүген көндә суемга итә. Шуңа күрә без министр сельского хозяйства да үзебезнең көндә продовольствиядә сөйләштек. О том, что ниндидер кирек инициатива шул тоналарына саклап калырга. Кайбер авылларда 8-10 баш сыер тутучылар айына 40 меңгә якын акча югалта икән. Татарстан сөт җитештерүчеләргә ярдәм итә, тик бер тапкыр бирелгән акча бу сан янында сөт тамчысы кебек кенә. Шәхси хуҗалыкларга 346 миллион, авыл хуҗалыгы оешмалары һәм крестьян фермерлык хуҗалыкларына 1,5 миллиард сумлык субсидия бирелде. Президент бу ярдәмне дәвам итү карарын кабул итте. Ул 2-нче кварталда да булачак. Моның өчен өстәмә 800 миллион сум бүленә. Кичә авыл хезмәтчәннәре белән очрашуда сөт мәсьәләсенә ул кабат тукталды.
сәтчілік күнделік кірім кетірі тұрған тұрмақ. Сотып алу бәйелері түшті, ләкен алда бұл әсіғеттің өзгерешегіне ұшаныш білдірі республика жетекшісі. Ауыл құжалығы проблемалары аның сәбептері бар. Сүт бәйесі де түшті, жылдағын бекіне болмаданы ол сәбеп біле ешеп болмайды. Бүгін сүттің үштен бірі шәқси құжалықларда жетіштірілі, оларда 110 мүн баш сауым сыйыры бар, 5 елілік 135 мүн баш бұла. Бұсанны фермерлар бірлігінде кетірілі. Ә министрлік әлігі сүт бәйесі темісіні аңлатма бермей. Әлметтің Бишмүнші ауылында ешәуші Марат Мүбәрәкшінің шәқси құжалығында 10 баш сауым сыйыры бар. Соңғы 5 елді бәйелерге қызығып, сүтчілік білен шығырләне башлаған. Тәулік сайын 160 литр сүт жетіштірі Мүбәрәкшіннар. Бүтлерді тұлып ята 56 сүм сүтінің 1 литрі. Сатып ала 12 сүмнан 10 сүмға. Оның файдасы ек, лүтші мен сүтіні біз ауға сүрттіп. Шулай десе де файда күрті үшін нешікті жайын табарға тұрышалар. Сүтіні айыртабыз, әрімшік ясыйбыр, қоймақ ясыйбыр. Қоймақтың бүгін 0,5 банкісі 150 сүм, әрімшіктің киласы 120 сүм. Мәшәқатлі, ләкен башқа юл көрмейлер. Жер кішісі үшін бәйелерінің бұлай түбән тұруы бүлгінлікке ғана елтеді Марат Мүбәрәкшін. Бүгінгі күнде сүт 35 сүм, 30 сүмнан алсалар, бұл біздің үшін сол қатлік міне башлаған, міне ауылда бетінде біз колхозда дәшті халық. И қызықсынып кісі мал да ала, өзіне өзі істеме пайда үшін. Гүлнәс Сәйфетдинова, Фуат Гайсин, Рәмзил Гарипов, Булат Шафиғуллин, Яңа ғасыр каналы. Программаны давам итәбез, хәзер атнаның төп вақиғаларына күзәтү ясайық. Рустам Миңнеханов республика үсешенә лайыклы өлеш керткән татарстанлыларга шәхсән рәхмәтләрен җиткерде. Ул 44 кешегә Россия һәм Татарстан дәүләт бүләкләрен тапшырды. Бу дуслык ордены Татарстан алдындагы казанышлары өчен орден медальләре. Бөек җиңүнең 73 еллыгы алдыннан күрешү үзе үк дулкынландыргыч ди тантана кунаклары. Арабызда яшәүче геройлар күп милләтле халкыбызның батырлыгы үрнәге. Илебез өчен иң авыр вакытта аның үсешенә зур өлеш керткән кешеләргә олы рәхмәтемне җиткерәм. Ментебер Шәймиев 3-нче майда Тимур Акуловны соңгы юлга озатуда катнашты. Татарстан президентының элеккеге киңәшчесе, халыкара мәсьәләләр буенча белгеч Тимур Акуловны республиканың тышкы эшләр министры дип атап йөрттеләр. Ул 95-нче елдан Ментебер Шәймиев командасында президентның тышкы элемтәләр департаментын җитәкләде. Россия очучылары Кандагарда тоткынга эләккәч, аларны азат итү буенча сөйләшүләрдә катнашкан кеше. Мин дә яхшы кеше иде. Мин дә кадерле иде. Кешеләргә мөнәсәбәте шул чаклы. Берсеңен әйткәндә, барыбызга да үрнәк булырлык иде дип әйтәләр. Бу иң зур бәһәне бетәсен киләм. Алексей Песошин коллективка яңа мәдәният министрын тәкъдим итте. Президент карары буенча әлеге вазифаны Ирада Әйюпов башкара. Бу тармакта ул инде 2011 елларда эшләп алган иде. Моңа кадәр республика дәүләт архивын җитәкләде. Те задачи, которые сейчас стоят перед Министерством культуры, я думаю, совместными усилиями вы победите. В этом даже сомнений нет. Бір ғасыр тарихы болған басма «Ватаным Татарстан» шыға башлағанға 100 ел болды. Үш есімі білен 1918 елда дүния көрі ол. Шол дәуірден 28 мін дәне шыға 7 тапқыр есімі өзгәрі 12 баш мұхарир алмашыны. Ә басылған мәқәлілерінің санына шыға тұрған түгіл. «Ватаным Татарстан» иштимағы сәйәси газет оны дәулетнікі, әмі халықтан айрылмаған басма дейлер. Милләтні татарларының топлау бұрышы да үкліні оңын. Хабаршыбыз Гүзәл Әлімова «Ватаным Татарстанда» болып, мұндағы мұхитнің жиддилігін де, жылылығын да бәйеледі. Сәлима Пахсейнова «Ватаным Татарстанның» дайыми оқушысы. Нишәнші елдан берле языламдыр, хәтерләмим ди. Итернен алып, нұқтасына қадар оқи. Бүтін мәғлүмәтләр бар. Дини мәғлүмәтләрді алып була. Анда язушыларының әлінде романнары, үздіклерін оқырға яратам. Бұл қарт бізге келген. Сарман районының Чукмарлы ауылынан. Дайми оқушылары ғана түгел, дайми язушылары да шақты. Интернет заманында қышақ-қышақ оқ болмаса да, конверттағы хатларыны көп олалар берді. Былтыр 1700 ізләп. Нашатырып номер қоям, анағын числаны соғам. 4 айға 340-лап хат келген. Тарихлары 1918 елға барып тұташа. Міне ол, үш газетісінің бірінші санының көшірілме варианты. Ғарап, латин, кирилица, үш тапқыр язу графиксін алмаштырған 7 тапқыр есімін. Қызыл Татарстан 1944 ел, социалистик Татарстан 1977 ел, әм ватаным Татарстан 1999 ел. Әзір редакцияда міне шунды газеті бейлемнері соқлана. Есімнер өзгерсе де, мақсатлар бір, мұнда тарих, мұнда республика язмышы.
ватаным Татарстан, дәүләтнеке, әммә халыктан айырылмаган газета диләр. Турысына әйткән туганны ярамаган, дейме? Хакимиятның сүзен кайбагытта халык кабул итеп бетерә алмый. Ул бит гадәти нәрсә бүген, үзегез күреп торасыз. Халыкның таләбен хакимият кабул итеп бетерә алмый. Менә шул, ул мәйданчык булырга тиеш. Башка хезмәттәшләре сез дәүләтнеке дип тирттерә, шул ук вакытта хакимияттагыларны тәнкыйтьләгән басмалар да урын ала. Ул җирдә Михаил Улин, безнең президентның сүзләренә, ул шул җирдә газетага басым ясамады. Үзе укыйдыр иде ул. Газетада 40 еллап эшләгән Илсияр Хәйруллина да 90-нчы елларны газета өчен иң авыры, шул ук вакытта иң актив чыр иде дип искә ала. Тиражлары 200 меңгә җитте. Халык газетага яза, языла, укый һәм үзенең фикерен белдерә торган актив чыр иде бу. Башкортстанда таң ата, кызыл таң, то есть кыта, Татарстанны уята, хак сүзе белән вата. Бу көннәрдә ватаным Татарстанны 100 еллыгы белән котларга Башкортстанның Кызыл таң газетасыннан да килгәннәр. Бер милләтнең ике пар канаты диләр. Бер-беребезне тулыландырып яшибез. Ватаным Татарстан, Татарстан татарларына хезмәт итсә инде, ә Кызыл таң газете ул Башкортстан татарларына хезмәт итә. Безнең максатлар да, теләкләр дә, омтылышлар да уртак. Элек газета күбрәк агитатор ролен башкарса, чакыру өндәү кулланылса, бүген күбрәк кешенең йөрәгенә, аңына үтеп керергә телиләр. Балтач районыннан Алсу Мөхетдинованың улы Даниярга ярдәм кирәк. Кайсыгызның кулы җылына кем генә күз яшьләрсез укый ала икән? 2008-дән бирле күпме кешегә ярдәм иткәннәрдер, санап бармыйлар. Ул кешегә чынлап та ярдәм кирәкме? Барып язабыз. Без ул гаилә белән туганнашып бетәбез. Минем инде хәзер үз туганнарыма караганда шушы мохтаж кешеләр шундый якын туганнарга әйләнеп һәм күбәйеп беттеләр. Без чын күңелдә менә соңгы вакытта инанабыз, битараф кешеләр юк икән, бик күп икән сезнең. Шуларның берсе авариядан соң 10 ел аягына баса алмаган Илнар Халиуллинның әтисе, икенчесе аларга ярдәм итәргә дип әлкидән үк килгән Тахир Галиуллин. Ватаным Татарстан 100 еллыгында хәйрия концерты белән үткәрде. Бер укучысына булса да ярдәм йөзеннән шунда ук үзләре дә котлаулар кабул итте. Бүген газета атнага 5 чыга, тормыш авырлыкларына бирешмичә укучыларын югалтмау юлларын эзлиләр. Без сезнең газетага яздырырга теләмибез, сезнең газетаны алучылар булса, безгә көн саен авыл урамы буйлап йөрергә кирәк булачак дип әйтәләр хаттажучылар. Турдан туры яшермичә. Узган гасырныкы булса да, заманадан калышып булмый. Электрон вариантны яңартырга кирәк. Хәзер төп игътибар шуңа. Газета язмасы белән генә кешене бик җәлеп итмый. Кеше сурәт ярата белә, кеше видео ярата. Шул ягын, оперативлык ягын һәм видео сурәтләр мәсьәләсен эшләргә кирәк. Бүген газетада 52 кеше эшли, аларны беләләр, аларның үз укучылары бар. 52 кеше эшләгән белән 2 кеше эш кеше шәһәр газетасы бер түгел бит җәмәгать. 52 кешенең акыл хезмәте сыйган дигән сүз. Ул да ул шул материалны иләү, табу, шуны кешегә җиткерү. Шуңа күрә сыйфат дигән әйбер менә шуннан килеп чыга. Бүген ватаным Татарстан алдында 90-нчы елдагы кебек үк милләтне берләштерү, татарларны туплау бурычы тора. Әйтерсең, тарих кабатлана. Ул юлны бер узган ватанымнарның тәҗрибәсе дә, теләге дә зурдан. Гүзәл Әлимова, Илшат Мөхәммәтов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татар халкының асыл улы Рабит Батуллага да 80 яш тулды. Бу атнада тамашачысын ул Камал театрына иҗат кичәсенә җыйды. 8-нче дистәнә тутырса да, хаманда шаян телле шул ук вакытта үтә җитди иде. Батулла дигәндә без аңа бер кайчан да язучы, артист тамгаларын әллә ни тагмыйбыз. Бер сүз белән Батулла ул. Ни өчен? Җавап бик гадай, ул күп төрле жанрларда иҗат итүче, язучы да, сценарист, режиссер, документалист, телевидение алып баручысы, Коръән тәрҗемәчесе. Батулла феноменының сере нидә? Каракүл бүрекле образга ул ничек кереп китә һәм ни өчен артист була алмый? Батулла дигәндә шушы Каракүл бүректән сакаллы итеп сезне беренче шундый образ туа. Мин шул образны тудырырга тырышам да инде. Каракүл бүрекле ак сакаллы Батулла 70-нче еллардан бирле шушы образда 15-нче гасырда татарларның милли башлыгы да шундый булган ул ди. 1418-нче елда полякның Татар сугышчысын төшергән рәсеме бар, шушы бүрек. Менә каян килә ул. Мин бик көнчел кеше идем заманында. Мин шушы көнчеллегемне җиңдем. Бу бик зур җиңү. Рабит Батулла әңгәмәдә ачыктан-ачык сөйләште. Үзе сөйләвенчә туганнарыннан көнләшеп башта ул гармунчы булырга теле. Әби инде бергән күрәсең минем нинди сәләт икәнне. Бер бию ки уйнасаң шул җиткән сиңа син башкасын булдыра алмыйсың.
Дейді меңа. Әмі бүгін аның өзіннен көплер күнләшірлік. Зай районында туып өскен 18 яшық егіт елны ол вақытта Туры Мәскеуге тұта. Рабит артист болырға тілі 5 жыл Шепкин есіміндегі театр училищесінде Рина Тажиддинов, Рауил Шарафиев, Наил Дунай һәм башқа данықлы актерлар білен бірге білім ала. Аның Камал театрына қайта тік актерлық тұрмышы ғына қысқа ғұмірлі болып шыға. 2 жылғы мәсілім 2 жылда актерны көріп те бітірмелер бітелін. Onda mən epizodik rollər oynadım. Rinatını bir tez kurdular, Şərəfini kurdular, mini kuru bitirə almadılar. Ondan xalq çürmə turğan teatrda mənim artist bulub şəsim gülmədi. Ləkin mənə mən gitkəndən son, mən gitkəndən son kütərildi. Mən şuna sevinəm. Аннан аны Құрышақ театры һәм телевидениеға балалар үшін топшырулар режиссеры итеп шақыралар. Бірнеше буын, нақ мына Батулла әкиятләре, соңрақ Батулла дәресләре тапшыруы белән тәрбиеләнеп үсті. Тарихыбызда Қазан ханлығы шырына келіп жеттік. Мына шул вақыттан ол сценарийлар, әсәрләр язырға тотына. Иң қатлаулысы 70-нче елларға туры килә. Рабит абай Батулланың хакимият белән проблемалары башлана. Тында килеп алып киткәннәре дә булды. Тінтіп ясағаннары да болды үйде. Антисоветский әсәрләр эзләбеймен. Иң зур бәхәсне Мортаза әсәре уята. Брежнев чорында Рабит Батулла Иван Грозный тарафыннан Казан ханлыгының басып алынуы татарларның көрәшен тасвирлый. Һәр бер нәрсәне күзәтеп барылады. Һәр бер нәрсә. Партия һәм көч структуралары басымы гына аны куркытмый. Хәтта 1970-нче елда ул генсек Леонид Брежневка телеграмма юллый. Ике мөрәҗәгать. Берсе яшьләр журналын ачу хакында, икенчесе ул вакыт өчен сәяси мәсьәлә, Әҗем мәчетен тулай торакка әйләндерүгә каршы чыгып. 3 ел китап чыгармадым. Мин бик актив язадырым бит. 3 ел минем китаплар ята. Нәшриятта да чыгармыйлар. Бары үзгәртеп курышырыннан соң гына Батуллага ирек киләм. Тулысынча иҗатка бирелә әдәби әсәрләр, зыялылар хакында очерклар, пьесалар, әкиятләр, сатирик мәкаләләр язам. 77 китапны күтәреп чыктылар сахнәгә. Хәзер мин 10 томлык чыгарып ятам. Шулай итеп минем 87 китабым була 80 яшкә. Иҗат кына түгел, моннан күпкә җаваплы агыш. Коръәнне төрекчәдән татарчага тәрҗемә итү. Төрле төзәтмәләр белән 10 тапкыр Коръән китабы басылган, 50 меңнән артык тираж белән. Менә монсы да Сәгъд Гарабстанда икесе дә. Менә монсы, менә кибетче ул. Кибетче узак санасына чыгарды да үзе сата. Ә менә монсы Пиратский. Менә шушы әйберләрдән ими маны табып булмады ими. Кем икән ини? Моментально юкка чыкты мине эзли башлагач. Батулла феномена, ул нәрсә, аның күп төрле жанрларда бер юлы иҗат итүеме. Үзен язучы дип кенә атаса да, аның милли тормышның бар өлкәләрендә иҗат булсынмы, сәнгать, сәяси, иҗтимагый тормышта һәр вакыт үз урынын алып торуын әйтергә кирәк. Инде избитый сүз булып маташкан бер заман патриот дигән. Ул чын мәгънәсендә Роберт ул патриот. Аңа мин әнисе кебек озын гомер телим. Уникальлыгы аның төрле жанрда эшләү, тегесендә булдыра, мусындә булдыра, тыкшмаган җире юк, эшләмәгән эше юк дигәндә әйбәт. Ул бит иң беренче мине сәхнәгә алып чыккан кешеләрнең берсе. Аның хәтле әдәби әсәрләр язмыйча, хәтта үзенең кыяфәте белән менә үзенең шул татар, шын татар мөхтәбәр карты кыяфәте белән урамнан гына узып китсә дә, ул инде милләт өчен бик зур эш эшләгән кеше булыр иде. Бу атнада иҗат кичәсендә Рабит Батулланы Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Республика алдында казанышлары өчен дәүләт бүләге тапшырды. Дәүләт Советына менә шушындай депутатлар кирәк иде миңа. Менә шуларга таянып. Әле соң түгел. 19-нчы елда сайлаулар булыр. Шунда сәламәт булып дисәгез карарбыз дип әйтте. 80-гә җитсә дә Батулла бүген дә шаян телле. Иҗат кичәсе дә аның гадәти рәвештә узмады. Ике улы күптән түгел алтын битлек премиясен алган Нурбек һәм кинотавр бүләге иясе кинорежиссер Байбулат алып барды. Тәрбия ул шәй артында була ул тәрбия. Хатынга сөйләп утырасың, араратың не бит? Бала тәрбияләмәдем мин. Минем дә әкиятте бакалар бик күп. Бакай бик шиштә хайван. Тагын ул бакалар ярата һәм хәнҗәрләр. Дивар шуның белән тулы. Үзе белән һәр вакыт пәке йөрде. Менә ул үткәннән милләт өчен яңа Рабит Батулланы бүген бигрәк тә татар теле һәм аңа татарларның мөнәсәбәте борчый. Татар телен битерәләр хәзер. Чыгалармы берәр кеше? Чыкмаячаклар. Изелгән. Милләт үзен үзе дәрәҗәгә теленнән баш тартыр дәрәҗәгә җиткерелгән. Әлеге фикерләрне ул иҗат кичәсендә дә яңгыратты. Халык белән шыгрым тулы зал. Аягүрә алкышлады.
Ойзар Шаймарданов, Марат Зайдулин, Ринат Сайфин, Йоңа-Олыс каналы. Біздің репортажыларға ләкмеген отына хабарларын Данил Сафаров туплады. Қолақ уақыты. Исәнмісіз, бұл атаны Татарстан жетекшілігі депутатлар түрелерінің декларацияларын халыққа шығардылар. Юғардағылар үшін көңілібіз тыныш, тамақлары тұқ, үсләрі бүтін икән. Ә иң шатландырғаны аларның оңышлығына иләнуләрі. Көбісінің хатынлары үзләрінен бик көбірек қызмет хақы ала икән. Декларациялар дегеннән, Дәүләт Думасына депутатлар 35 мең сумнан да артык хезмәт хакы алмаска тиеш дигән канун проекты кертелде. Имеш депутатлар халыктан күпкә аерылырга тиеш түгел, әмма Жириновский, Милонов һәм башка халык ышанычлылары моңа каршы чыга башлады. 35 меңгә ничек яшәп булсын дип аптыралар. Ә халык бит яши, 35 мең алырга күпләр хыяллана гына әле. Бу канун проекты миңа үзе утырган бытакны кисүче Хуҗа Насырдинне хәтерләтте. Әлбәттә депутатлар аны кабул итмәячәк, әгәр әз генә булса да Хуҗа Насырдиннән акыллырак булсалар. Актаныш өчен аеруча шатбыз. Ул район җитәкчесе бүлмәсен өстәл кәнәфиләр белән җиһазландыруга тендер игълан итте. Бәясе 1 миллион 600 мең сумнан артык. Авыл җирендә бу игътибар итегез. Утром деньги, днем соли. Булмы инде булмагач, актанышта тумагач дип җырларга иртәрәк, чөнки күп тә үтмәде, тендерны кире алдылар. Социаль шелтәрләрдә, матбугат битләрендә чыккан шау-шу үз эшен эшләде булса кирәк. Дагыстанга премьер булып киткән якташыбыз Артем Здунов Кавказда рәсми рәвештә Сабантуй уздыру турында карар имзалады. Кемнәрдер моны хуплады, икенчеләр бу безнең бәйрәм түгел бит дип каршы чыкты. Ничек кенә булмасын, бу төбәккә туристларны җәлеп итәр өчен өстәмә бер чара. Әлегә туристларны көтүче җәлеп итә. Дөрес, виртуаль туристларны. Дагыстанда яшәүче Абдурахман Кадинаев Пастух дигән Инстаграм бите алып бара. Укучылары саны 50 меңгә якынлаша. Көтүче өчен бу шактый зур сан. Үз эшеңне яратып эшләсәң, җырчы артист булмый гына да йылдыз булып була икән. Кавказ тауларында татар авылларына караганда интернет яхшырак тота ахыры, Инстаграм алып барырлык булгач. Көтүченең аккаунты булыр инде ул. Петербургта бер күпернең дә аккаунты бар аны. Эш шунда ки, бу күпер бик тәбәнәк һәм аннан җиңел машиналар гына уза ала, һәм даими рәвештә кечкенә фургоннар килеп бәрелә. Инде аптырагач өстенә «Газель не пройдет» дигән язу да элгәннәр. Әмма ул булышмый. Шушы көннәрдә күпер астында 146-нчы авария теркәлгән. Хәләкәтнең барысы да фотога төшерелеп Twitter аккаунтка эленеп бара. Менә шундый реалити шоу. Һәм ул дәвам итә. Санап барырга гына өлгерегез. Раз, два, три, четыре, пять. Быел жай Қазанға шын дүния футболы килә, футбол бәйрәме. Қазан елның иң мөһим вакыйгасына әзерләнә. Юлларның кайда һәм ничек төзекләндерелүенә карап та, чараның инде әһәмиятен аңларга була. Шәһәр быел гөлбакча булачак диләр. Бөтен хезмәтләрнең эшен дүшәмбе Рубин Уфа уены вакытында сынаячаклар. Юллар ябылу, стадионга керү һәм транспорт йөрүше рөхсәт кәгазьләре. Казанлылар җәй җиткәнче үк бер көнгә җәй режимына күчәчәк. Ничек итеп? Нияз Рахман аңлатыр. Қазан арена үзінде футбол бойынша дүния чемпионатын қабыл етешек 12 стадионның бірісі ол әлігәті футбол қырында тынлық. Дәкенде жиниші майда береді футбол сүйвішілер оғылаша Қазан аренда Рубин Уфа матчы. Ойын футболшылар үшін ғадәти болса да түрлі структуралар үшін әхәмиеті башқада. Бүкінде чемпионатта болашақ барлық технологияларыны логистиканы сынайшақлар. Можно констатировать, что практически на 95. Айтырга керек, бүгінгі Қазан арена 95-97%-ға дүние чемпионатын қабыл итерге әзір. Бұл тек кайбір нешкеліклер қолды. Мәселен, медиа зонаны кеңейтеді. Чүнки чемпионатқа шетелден бик көп журналистлар келешек. Қазан аренада узачак уйында бірінші чиратта қорқынышызлық тәләпләрі сынала береді жәмәғат тәртибін 1 000-нан артық полиция қызметкері соқлайшак. Стадионға барлық ишектерден дә кіртешекләр. Нәк чемпионат уақытындағы көбік текшіру дә жетті болашак. Шоңа күрә олдан оқ әзір болырға керек. Футбол бойынша дүния чемпионаты уйындарына һәм тест матчқа сіздің стадионға нәрсәләр белән кертмәйшәкләр. Әлбәттә, лигистимлекнең башында
утлы құрал тұра. Мұнан тұш йонырға қам шортларға мүмкін болған мәдәлер білән сізді кіртмей ешеклер. Стадионға келген дәлбетті жиңілшек, енерге керек қам өзен білән бірге зұр шумаданлар қам сумкылар оларға ярамай. Қой бір сыйықшаларға дағын тәлеплер бар, олардың көлемі 100 миллилитрді артмасқа тиеш. Стадионға келгенде өзен білән бірге пиала шишалар қам термоста олып келерге ярамай. Мұнан тұш түрлі артық шаушы тудырған жойланмаларға дағын шеклеулер қаралған олар білән шолай сізді кіртмей ешек. Хаминде түп тәләплердің бірсі стадионға келеші қолықның битлері түрлі маскалар қан битліклер білен ябылған бұларға тиішті үгіл. Әгір дәдің шушы барлық тәләплердің өтеген сізіген, демәк сізге стадионға юл ашық деген сөз. Әлігі ойында біз чемпионат матчларындағы түп сервисларыны неші кішілеуін текшерешек біз. Ойындан сұң біз оргкомитет білен әлігі нәтижелеріні кузда тотып, теге яйса бу сервиска системе өзгәрешләр кертеләшәк. Әлбәттә, уенга ләккәнче әле стадионга кадәр килергә кирәк конфедерациялар кубогы Казан халкын җәеп йөрергә өйрәтте инде. Казан арена тирәсендә юллар ябылачак. 7 май көнне кичке сәгать 5-тан төнге 10-га кадәр Казанның 3-нче транспорт дамбасында тулысын шәй ябылачак. Монда последняя миля, ягъни соңгы чакрым гамәлгә керә. Шунысын әйтергә кирәк, биредә бары тик җәяүләр генә уза алачак. Жемағат транспорты томашачыларын ветеринария академиясына қадарғын алып келешек, әнді стадионның икінші оғына қадар транспорт Адарацкий тоқталышына қадар келе. Бұл күнді Қазанда шекелер шоқты болашақ. Мисал үшін Сибғат Хаким, Шерстай, Адарацкий, Емашов ұрамдар өлі шея болашақ. Шуңа көрі ойынға келешілер өздерінің маршрутларын олдан ұқуйлап қам баланшырып шығарғаты еш. Футбол матчына өз транспорты білен келешілеріні ұйыштырушылар кесеті. Футбол машина ауыз транспорты білен келешілерге шылайық бір кенеш. Ол күнді Қазан арена ішесіндегі парковка үшілемі әйшек шыңа көрі машина қойу үшін башқа ұрынларына сөйлерге керек. Яғни мәселен Қазан арена тересінде шуынсыз айтырға керек. Мұнда дәлі ұрынлар бұла деген сөз түгіл шыңа көрі шақар башқарма комитеті уәкілдері сөздеріне қорағанда ең мұхимы ойын күнні жәмәғат транспортынан пайдалану. Ойыннан шыққаш нишлерге жәмәғат транспорты тамашашыларына Адарацкий урамы Шестай хан ветеринария академиясы тоқталышы шында күтіп тұрайшақ. Олардың юру вақыты түнгі сағат 11-ге қадар, әметро қадат тәгіше 12-ге қадар юрайшек. Қазір дүния чемпионатында көшек олшырда Қазан арена яншасында ешөшілерге, нишлерге асын өзіртларына нешек кірірге. Қазан шақары башқарма комитеті әлігі мәселені қалеті юларын топқан. 4000 артық кіші мақсус рұқсатқа ғазына ие болашақ. Стадион янышасында бұл күнді дүния чемпионатына сойлап алынған волонтерлар үшлеешек бейіл. Олар 2000 кеші. Қызыл қам зәңгір кейімден болған бұйығыт қам қызлар қолықны елмайып қоршылып, керек болған шырақта файдалы мағылымат беріп, дүрес ел көрсетірге тиеш. Дүния чемпионатына сойлап алғанда бік мүхін факторларға иқтибар еттік тиештірушылар. Волонтер будут оказывать содействие. Волонтерлар бірінші шыратта ердемге келерге тиеш. Қоя хам нешік барыға стадионға күрі хам шығы юлларын жайлы хам оңайлы итіп оңлату алар бұрышы. Шахарны да оңайлы хаматур иті үшін үшілдер юллары шыңына да 5 миллиард сум ақша бөлінген төп трасылар Ленин дамбасы ремонтлана, хатта Сибғат Хаким Урамиян әшесінде яңасы борлыққа келешек. Мұнан тұш Қозанны шешеклерге көмешеклер. Мәдени программада бик қызық болашақ. Қозан ғойлы өзәгі янында қазір ремонт үшілері. Июнда мұнда жинаторлар зонасы үшілі башлый. Демек Қозандағы футбол бәйрәміне де бір адым қолды. Нияз Рахман, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Чемпионатқа ой ярым мәрі дүшәмбіден жиңу атнасын башлайбыз. Оның төп шырасы «Улемсіз полк». Ол бұйылда күнігілген маршрут бойынша қаракет етешек. Бұл сафта 120 мүмінден артық кіші күтілі. Соғыштан әйленіп қайтмаған туғанларының естелігін еңартырға тілеген әр кім құшыла ала. Полк күндізгі үште башланашақ. Қатнашушыларына біраз алдан келерге шақыралар, ұшырашу ұрыны Карл Маркс білен Горки ұрамнары шаты. Мұнан полық Лобачевский, Кремль ұрамнары бойлап өтешек, әм мен еллық майданына түшешек. Ленин дамбысы бұл уақытта ябыла, шынки мұнда өлімсіз полықтан шығушыларына автобуслар күтіп тұрашық. Бұл ұзы барушы атнаның үй мүхім оқиғалары еді, бір атнадан адымлар уақытында шырашырбыз. Исәне мен бұлығыз.